Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылары, хәзер без сезнең игътибарга язучы Сәйдә Зыялының «Гармунлы булдым» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укый. Без бала чакта ий сайын диярлек гармон, ий сайын диярлек гармончы иде. Ул Рәүф, Миннехан, Габделхак абыйлар гармонда уйнап җибәрсәләрме, йөрәк урыныннан кузгала, күңел кылларын ишкәреп тартыла, телгә җыр куна. Сандугачлардай өздереп сайрыйсылар, тургайлар сыман канат кагына, биеккә, зәңгәр күккә күтәреләселәр. Кыр казлардай сагышлы бер көй белән ерак-еракларга очасылар килә башлый. Гармунлы җәйге кичләр аеруча ямьле, аеруча моңлы. Безнең каршыдагы Сайма апалар бүрәнәсенә яшьләр чыгып утыра. Төннең кара юрганы өстенә төрле төсмердәге авазлар белән моң агыла, җыр агыла. Кызлар дөньяларын онытып җырлый. Алар гүя үз җырларының канатларына ябышканнар да каядыр очалар. Безнең авыл матур авыл. Тавы өстендә урман, җитәр җәйләр, пешәр җиләк. Сез җыярсыз, мин булмам. Алар җырлый, мин тын гына елыйм. Бу апалар кая китәләр икән, ник китәләр икән дим. Алар булмаса авылда ям калмаячак бит. Бу бүрәнәләргә утырып кемнәр җырлар? Шулай уйлана, абый ясап куйган ий алдындагы агач караватта йоклап та китәм. Иртәгесен мин йокыдан торганда, кояш шактый күтәрелгән, әни эшкә киткән була. Әни өстәлгә куеп калдырган сөтне эчәм дә, бозауны болынга алып китәм. Минем юлым Зиннурлар турыннан уза. Җил капка, читән кыймалы ишек алды шар ачык. Зиннур һәр көнне ишек төпләрендә утыра. Мине күрүгә артымнан үртәп кала. Чулпан, чуртан, башы белән чумган. Кыланчык, дим ичемнән генә. Алайда җавапсыз китмим. Нәрсә, син артың белән чумасыңмы дим. Соңгы вакытта ул мине үртәп калмый. Аңа гармон алып бирделәр. Хәзер ул баскычлары төбендә 12 телле тальян гармонында уйнарга өйрәнеп утыра. Берничә кидә чыгара инде. Әнә әни дә. Бу малай галәмәт шыгырдата башлагандай. Шыгырдатыр да шул. Аның Фәүзия апасы авылның менә дигән җырчысы ич. Зиннурны ул өйрәтә. Анысын үз күзләрем белән күрдем, үз колакларым белән ишеттем. Угыш сорап торырга дип йомыш белән кергән идем. Зиннур артсыз урындыкта гармонын тезенә куйган да, телләренә баса-баса көй чыгарга азаплана. Бармаклары ялгыш басып көй бозылуга Фәүзия апа төзәтә. Алай түгеленем. Менә, тыңла. Тәрәзәдән карыйсыңла, карап кемене таныйсың. Тадан соң нишкәрәк тавышлы телгә бас, яме? Сыңны сузыбрак тор. Зиннур мыш-мыш килеп апасының күрсәтмәләрен үтәргә тырыша. Өйрәнә булай булгач, өйрәнә ул. Бер заман менә дигән гармончы булачак әле ул. Әлегә минем генә гармоным юк. Озакламый безнең өйдә дә гармон пәйда булды.
Бу кыссаны тулырак итеп сөйлим әле. Ул гармунны миңа тоттырмасалар да, аны алышуда турыдан-туры катнашым бар бит югыйсә. Хәтерем ялгышмаса, 1нче сыйныфта укыган елым иде. Димәк ки, 1948 ел була инде. Көз кергәндә безнең 3 сарыгыбыз бар иде. Язга чыкканда алар 8 баш булды. 3 сарыкка 5 бәрән туды. Ул бәрәннәр минем белән уйнап үсте. Ничек дисезме? Ул елларда хәзергедәй маллар өчен җылабзарлар юк иде. Өйне җылытырга утын булса бик ярый әле. Тактадан гына төзелгән абзарлар бәләкәчләр өчен бик салкын. Алар өчен өй әйбәт. Иртә кич сарыкларны да өйгә кертеп чыгарабыз. Бәләкәчләрне имезеп алырга кирәк ич. Тамаклары туйгач, бәтиләрнең күңеле күтәрелә. Туп-туп басып, ишекле түрле чабышалар, сөзешкән булалар. Әни күрмәгәндә генә, бәрәңге уып пешергән ипине чәлдереп, мин дә сыйлап алам. Алар белән бергә мүкәләп йөрим, сөзешкән, төртешкән булам. Шулай тырыша торгач, крән муенлы, бөдрә йонлы, ак тунлы тәкәбәрән ныклап ук сүзәргә өйрәнде. Шулай кыш үтте, яз җитте, бәрәннәр үсте. Хәзер алар әниләре белән абзарда яши. Без инде урамыбыз белән сарыкларны көтүгә алып чыгабыз. Авылыбыз көньякка карап торган тау әрәмәгә шыкланып урнашкан. Март айы җитүгә тау битендәге кар эреп бетә. Кояшка карап, таудагы һәр үсемлек тернәкләнә башлый. Миләш, усак агачларының, чикләвек куакларының бөреләре тулыша. Корыган үләннәр астында яшь үсентеләр баш төртә. Корыган үләне дә бәтиләргә бик ярап тора. Ничек кенә булмасын, арыш саламы түгел инде ул сиңа. Маллар дөньяларын онытып, агач кайрысы кимерә, яшь бүре чәйни, кипкән үлән арасыннан тәмлерәген эзләп чимченә. Без дә тик тормыйбыз. Кызлар үзләренчә уен таба. Малайлар учак ягып җибәрә. Аларның эше каты, тәмәке тартырга өйрәнәләр. Тәмәке дигәннәре корыган яфрак, кипкән үлән инде. Китап битен йырталар да бармак сыман итеп төрәләр. Күрше Сакау Хөснулла арифметика китабының 15 битен тәмәк итеп тарткан. Ул 3нче елын 3нче сыйныфта утыра инде. Аның шул тиклем надан булуына әйтерсең лә китап бите гаепле. Әле ул аны ләззәт белән тәмләп, әшәке сүзләр әйтә йырта. Хөснулланың бу гамәле янәшәдә утлап йөрүче мин сүзәргә өйрәткән тәкәбәрәнгә ошамады ахры. Тезләнгән хәлендә авызындагы тәмәксенә ут кабызып азапланган Хөснулланы бар кешенә төртеп җибәрде. Теге сүгенә тау астына тәгәри, ә бәрән төрткәли һаман бара. Хөснуллага торырга һич ирек бирми. Без туктый алмыйча бөгелә-сыгыла көләбез. Ә Хөснулла аста бар кешенә акыра сүгенә. Тукындырам мин тине, тулпан тәре, тукындырам. Шушы көннән соң минем арттан Зиннур былай дип көлеп кала торган булды. Тулпан, Хөснуш сине тукындырдым әле. Үзеннән сорадым мин, исем китмичә генә. Җәй буе бәтиләргә үлән җыйдым, яфрак җыйдым, көтүдән кайтмый калсалар, адашсалар эзләп таптым. Ә көз көне, көзнең бер аяз көнендә минем крән якалы, бөдрә йонлы, ак тунлы бәрәнемне әни суйдырды. Әйтерсең лә бар дөньямны кара булып томалады. Көнемнең яме китте. Әни иртәгесен абыйны Казанга озатты. Улым, шушы итне сат та, үзеңә гармун ал диде. Ниһаять, безнең өйгә дә гармун керде. Бу сөенеч Хөснулланы тәгәрәткән ак тунлы йомры бәрәнемне дә оныттырды бугай. Гармуны да гармуны. Бар дөньяңны оныттырырлык иде шул. Аның матурлыкларын күрсәгез сез. Күреге ак җирлеккә зәңгәр чәчәк төшерелеп эшләнгән. Кырыйлары кояш сыман янып тора. Җете сары, баш-башы кып-кызыл итеп буялган. Ясый да белгәннәр инде.
Тавышы. Безнең гармун тавышын ишеткән кеше барган җирендә туктап кала, тын алырга кыймый тыңлап тора. Гармунны алып кайткач, Рәүф абый да, Миңнехан абый да килде. Уйнап карадылар. Шәп гармун сайлагансың, Мөхәммәд, дип абыйны мактадылар. Канишны шәп, минем абый алып кайткан бит аны. Ул төнне безнең өйдә гармун тавышы тынмады. Капка төбенә чыгып та яңгыраттылар, урамны әйләнеп тә кайттылар. Иманым камил, аның аһаңы, күңел кылларына моң сала торган тавышы безнең авыл кызларының гына түгел, күрше Мирәтәк авылы кызларында йокысыз калдыргандыр. Хәзер Зиннурлар турыннан да боран чиеп кенә узам. Ул гына мактанып утырмасын әле. Гармуныбыз да анык ишегенә мени. Кадерләп, түрдәге стәлдә генә тотабыз. Яшерен батырын түгел, минем дә уйнарга өйрәнәсем килә, бик килә. Апам Флүрә дә әллә чынлап, әллә юри генә минем теләкне куәтли. Абыем китте киен өйрәнсәң, тушны гармунчы буласың, Чулпан ди. Нинди кисең ул? Менә тыңла, дип җырлап күрсәтә. Абыем китте, ямнар бетте, бармыйм инде кыйыга. Пар сандугач сайраганда, күңелкәем буйыга. Мин нота дигәннәрен белмим, шуңа күрә болай гына аңлатам. Иң элек өстән 3 телгә бер атлы басасың да, 4-нчене калдырып, 5-нчегә 2 тапкыр басып аласың. Аннары 3-нче, 2-нче, 1-нче телләргә баса-баса кире менәсең. Шулай 2 тапкыр кабатлагач, абыем китте, ямнар бетте, өлеше чыга. Шулай бер көнне өйдә кеше юкта борын тарта-тарта гармун шыгырдатып утырганда әни кайтып керде. Бу ни хикмәт тагын, диде кырыс тавыш белән. Борыныңны җыя белмәгән башың белән гармун тотып утырасың. Әнә бияләй бәйләргә өйрән. Гармуннаны кызлар уйнамый. Кызларга нәрсә булган? Дим үз-үземне яклап. Нәрсә? Кәбестә. Бар димен әнә маллар астын чиз тартып кер. Шул рәвешле миңа гармун тоту катгый тыелды. Мондый сөйләшү өйдә генә калса бик ярар иде дә, сүз мәктәпкә үк килеп иреште. Беренче чирек тәмамлангач, ата-аналар җыелышы булды. Җыелышка әни дә китте. Анда кемнәрне мактаганнардыр, кемнәрдән зарланганнардыр, миңа мәгълүм түгел, әмма әни укытучыбыз Мария апага: "Нишләп сез Чулпанга өйдә укырга дәрес бирмисез? Өйдә ул сабагын укымыйча гармунга өйрәнеп утыра. Ниткән хәл бу?" дигән. Шул көннән нәкъ җырдагыча булды. Ямнар бетте. Укытучыбыздан да өлеш чыкты. Әче телле малайларга, көнчел кызларга да сүз табылды. Чулпан гармун тотып чыккан, дип көлә башладылар. Көлсеннәр әйдә. Минем аларга һич исем китми. Ел артыннан ел үтте. Зиннур авылның менә дигән гармунчысы булды. Ә минем һаман гармуным юк. Гармунга гашыйклыгым гына бар. Гармун тавышын ишетсәм, узып китә алмыйм, туктап торам. Көй дулкыннарында тирбәлә-тирбәлә хыялыма очам. Гармун тавышы күңелемне ашкындыра, иңнәремә канатлар куя. Шушы рәвешле яши-яши үсеп җиттем. Үзем дә гаиләле булдым, хәзер Казанда яшим. Гармунга булган мәхәббәтем генә сүнми дә, сүрелми дә. Беләм, нишләп соң бер гармун сатып алмыйсыз дисез инде. Алдым мин гармун, алдым. Сүзне бер башлагач, анысын да сөйлим инде. Бер көнне күршем Рауза шаугыр килеп безгә килеп керде. Кара әле малай җаныкаем, күлмәк сатам, алмыйсыңмы ди бу? Нинди күлмәк тагын? Сорап торган була. Утырган сайын юмарлана торган түгел инде. Затлы күлмәк, менә кара. Рауза кулындагы төргәген стәлгә җәеп салды. Кримпелин диләр аны, җаныем. Дим мин соклануымны яшермичә. Кайлардан юнәттең?
Мондый товарны астан гына шудыралар бит. Менә шуңа сиңа кирдем дә инде. Туктале, мин әйтәм, мондый күркәм киемгә күршем тиенсен дим. Мин тиз генә күлмәкне түшемә куям да көзге каршында бетереләм. Җете кызыл чәчәкләрен нәкъ табигатьтәгечә итеп төшерелгән яшел яфрак бизәкләрен сыйпаштырам. Түзмим, халатымны салып ташлыйм да күлмәкне киеп ук куям. Карасана, нәкъ үзеңә үлчәп теккәннәр мине җаныкаем дип мактап та җибәрә Рауза. Иң башларын карасы аның төп түгел, билләре кысып тора. Мин аның йомарланмавы кыйммәт дигән булам. Раузаның мактауларын колагым кырыеннан гына үткәреп. Һәр көн иртән күлмәк итәге үтүкләүдән тәмам туйдым. Җаным, моны югач та үтүклисе юк инде дип элеп алды күршем. Бәясе ничек соң, дим мин эшлекле кыяфәт белән. 100 инде, җаным, 100. Сиңа арттырып сата алмыйм. Алдым мин күлмәкне. Киеп тә йөрдем. Хезмәттәшләрем дә ошатты. Нәкъ бер атнадан грипп белән чирләп яткан хезмәттәшем Әлфия дә эшкә чыкты. Бигрәк матур күлмәк алгансың, Чулпанкай, диде Әлфия мине күрүгә. Ул үзе бик затлы киенә, киемне сайлый да, таный да белә. Конфитең бармы соң? Дип көләм мин. Кием котлап конфит бирәләр ич. Конфитын табарбыз. Кесәң бармы соң? Менә кара, дим мин ике кулымны канаттай җәеп. Ул кулын күлмәк буйлап шудыра-шудыра кесә эзләгән булып кылана. Бер мәлне кинәт кычкырып ук җибәрде. Тишек ич бу! Нинди тишек? Дидем мин аптырап. Тишек кебек тишек инде, дип кабатлады Әлфия, минем янбашым турына бармагы белән төрткәләп. Күлмәгемне итәгеннән алга табарак тартып карасам, исем акылым китте. Яшел яфрак бизәген каймалаган кара җирлегендә 3-4 тишек күзен чәкрәйткән. Кремплин йыртылмый ул, тишелеп туза, диде Әлфия. Әлфия әйтсә белеп әйтә инде ул. Әйберне минем шикелле карамыйча, тикшермичә генә алмый. Берәү киеп туздырган күлмәкне яңа итеп алганмын инде алайса, дидем мин көрсенеп. Шулай булып чыга, дускаем, шулай. Ул көнне эшемеш, ашым аш булмады. Тизрәк кайтып Раузаны туздырасым килде. Кайтышлый ук күршемә кердем. Әйдүк, дип каршы алды Раузам алтын тешләрен балкытып. Әйдүк, шәйләп алыйк. Шәй соңыннан, дидем мин, кырыгына. Минем кыяфәтне күргән Раузам аптырап сорыйс итте. Абау, берәр нәрсә булдымы әллә? Булды шул. Нишләп син миңа белгән килеш иске күлмәк саттың, а? Абау, җаным, ни сөйлисең? Булмаганны кит анан. Нинди иске күлмәк? Нинди, дигән була бит әле. Менә, кара, 4 тишек. Сиңа ышанып мин аны юньләп карамадым да бит. Кремплин ул беләсең килсә йыртылмый, тишелеп туза. Күлмәгеңне кире бирәм, акчаңны әзерлә. Туктале, Чулпан, туктале, диде Рауза. Акчасын иясенә бирдем ич. Нинди ия тагын? Мин синнән алдым, дип карыштым. Кызмалы күрше, кызмалы, дип бу ипләп кенә. Ленин урамындагы киемнәр кибетендә Галия исемле миңа туган тиешле хатын эшли, шуңа бар син. Ник кадерлегенә әрепләшсәк тә, Рауза кибетче туганы янына барырга риза булмады. Үзем киттем. Худайның рәхмәте, сатучы карышып тормады, күлмәкне прилавка астына тыкты да 100 сумны чыгарып та салды. Күлмәк алып бер шатлансам, кире биреп икенче сөенеп, күтәренке күңел белән Бауман урамына киттем. Андалык музыка товарлары дигән кичкенә генә кибет бар иде. Шул кибет турына җиткәч туктап калдым. Берәү баян уйный. Моң, сагыш, әрнүле хисләр тулы көй кибет эченә сыеша алмый,
Hava дулкыннарында тирбәлә-тирбәлә урамга чыга. Ул киеминем күңелемә урала, йөзләремне сыйпап үтә-үтә күкләргә аша. Түзмим, аякларым мине кибеткә алып керә. Уйнап тәмамлагач, гармунчы баянны кибетче каршына куйды да, тавышы шәп диде. Баянны яратып сыйпаштыргалады да чыгып китте. Аның артыннан ишек ябылуга, кибетчегә ашыга кабылана сорау бирдем. Бәясе күпме тора? Баянны әйтәм. 100 сум, диде кибетче. Мин алам. Күлмәк акчасын шундук кибетче алдына чыгарып салдым. Бездә дә баян бар хәзер. Урыны түрдә, стәл өстендә. Өйдә чыршу, балалар тавышы, баян тавышы гына юк. Кыз йомшак кәнәфидә аягын бөкләп утырган да, телевизор карый. Малай түрдән аш бүлмәсенә, аннан йокы бүлмәсенә алка куа-куа, хоккей уйный. Алар гармун уйнамый. Сез язучы Сәйдә Зыялының «Гармунлы булдым» дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укыды.